Игенче җәмгыятендә икешәр Дон һәм Акрос комбайннары иге-шиге күренмәгән басуда көнне-төнгә ялгап хезмәт куя. Бу көннәрдә алар көзге арпаны игә, уңыш гектарына 38-40 центнер чыга. Безнең инде мәйданнарга килгән вакытта 5700 безнең сыру җирлеге бар. Шуларның 2500 гектары туры килә безнең чәчүлек мәйданнарына. 958 гектар безнең көзге культуралар чәчелгән иде узган ел. Инде аларның 520 гектарын біз бірінші яз көне вакцинажга салдык. Инде алардан да икенче укос безнең арыштан яңадан ашлык җыеп алу көтелә. Әнәс Рахматуллин комбайнчылар династиясыннан әтисе Нурихан абида озак еллар басу карабын иярләгән. Аның белән бергә эшләүче Илһам Галиев та тәҗрибәле игенче механизатор. Армияга хәтле 5 ел эшләдем комбайнда, скачетерида эшләдем. Да, тигеләр инде вакытларда. Әти белән эшләдем ул вакытта. Хәзер 11 ел инде бу Акроста эшлим, 11 ел. Аллага шөкер, уңыш булганда, күңелле инде эшләргә дә, ватылмаганда. Менә бергә эшлибез, дус, тату. Эшләп йөрибез шунда. Армиядан кайтканнан бирле шушы комбайнда эшлибез инде, Аллага шөкер. Башта шул Ниваларда йөрдегенде иске 83 елгы комбайндар инде. Аннан соң менә бу комбайннар кайтты инде. Булар белән эшләү икенче инде. Барыбер ашлыкны калдырмый инде ул. Әкренләп шамалабрак йөрсәң. Җәмгыять ашлык сатуны күз уңында тотмый. 3500 гектар пай җирләре бар. Бер өлеше хезмәткәрләргә, игенче механизаторларга премия буларак биреләчәк. Калганы терлекчелек тармагын тәэмин итүгә юнәлдерелә. Борынгылар келәткә кермичә исәпкә керми дигән. Ындыр табагындагы үлчәүгә кайтып җиткән уңыш кына игенченең күңеленә тынычлык бирә. КамАЗ шоферлары миңа талонны кертеп бирәләр. Бу талонга язылган инде монда комбайнерның исеме. Ияннәре талон номеры язылган инде. Талон номеры буенча инде мин баланы комбайн менә ягъни мәсәлән Николаев Русанов кайтты бит. Аны язам инде реестрга. Башта инде ничә сәгатьтә кайта, талонның номерын язам, басу номерын язам инде. Бу Николаев Русанов кайтты, КамАЗ. Ияннәре соң үсим инде, үсәгә син күпме килә, бурытты тарысын. Ияннәре неттысын язам. Анна инде менә комбайнерны язам инде. Бу кемнеке инде, моны аерым һәрберсенә язып барам инде. Аннары соң инде аны кертәм инде компьютерга. Бу кайта бит инде безнең тукка кертеп барам инде. Әгәр дәгән инде бу туктан безнең бит яңа ни ачылды хәзер имеш, сушилка ачылды. Туктан сушилка ачылды даган перемещение ясап, мин аны кертәм яңадан нигә сушилкага кертәм инде. Эш күрсәткечләре 1С программасы аша бухгалтериягә барып җитә. Җәмгыятьтә һәр мөһим мәгълүмат бер базага тупланган. Биредә эш гөрләй. Быел яңа ашлык киптерү комплексы да эшли башлаган. Сушилкада бутаны берничә сәгать дәвамында киптерәбез. Бу безнең 11-12 кайчакта 13 файтып инде вагызга калгач алып андарды саклауга куябыз. Киптерелгән ашлык шулай ук яңа сафка баскан складка урнаштырыла. Монда яңа корылма җәмгыятьтә икәү. Август җитте, эш җитте, урак җитте, җәй бетте диләр. Урып җыю белән бер рәттән көзге чәчүгә җир әзерләү эшләре бара. 15 августтан 668 гектар мәйданда көзге культуралар чәчү эшен башлау максат итеп куелган.